Алдагы сәламебез Иске Кулатка бистәсенә оча. Бүген үзенең матур туган көнен якын балачак дустым Тимушева Гульнара Шахитовна каршылый, дип яза Гүзәл Фәритовна Девитаева, уллары Булат һәм Амир белән. 6 яшемнән бирле, дөресрәге, үземне төгәл итеп хәтерли алган вакыттан алып, Гөлнара белән без дуслашып яши башладык. Уеннар, уенчыклар уртак. Үсә төшкәч серләребез, мәхәббәт турында булган борчуларыбыз уртак булды. Аннары, олы тормышта бер-беребезгә нык терәк булып, сердәшче булып калып, киңәшче дә булдык. Авыр чакларда да, шатлыкларда да без гел бергә. Тормышымда шундый дустым булуына мин шиксез куанам. Киләчәктә дә аның белән дус булып калып, аралашып яшәргә язсын. Гөлнара бик уңган, акыллы, гүзәл хатын-кыз. Эшендә дә, гаиләсендә дә ул хөрмәт ителгән шәхес. Кешелеклелеге аның йөзендә язылган. Бер кайчан авыр сүз әйтеп күңел рәнҗетми, ләкин шул ук вакытта ул бик гадел һәм туры сүзле. Дустым, рөхсәт ит сине котлап, бар дөнья бәхетен теләргә. Иң мөһиме, Дианочканың матур кыз булып үсүенә шатланып яшәргә язсын. Эшеңдә уңышлар, гаиләңдә тынычлык булсын. Яшә әле бер дә бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телибез сиңа дустыбыз, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда якын дуслар булып яратып. Синдәй дуслар җанга дәва бирә, тирә-юньгә шатлык өләшә. Миндә синең төсле дустым барга бик күпләре әле көнләшә. Бүген менә синең туган көнең, шуңа юллыйм изге теләкләр. Матур җырлар, истәлеккә юллау, булыр алда безнең гадәтләр. Гөлнара, дустыгыз Гүзәл балалары белән сезне чын йөрәктән яратып хөрмәт итәләр. Махсус сезгә дип алар видеоклип хәзерләгәннәр. Шуны карарга чакырып калабыз. Туган көнегез котлы булсын, ә үзегез бәхетле булып яшәгез. Мәңгелеккә дус, күңел түремә, дускаем синус. Күңел түремә, дускаем синус. Зарланасың да, моңланасың да, булмаган чакта яныңда чын дус. Булмаган чакта яныңда чын дус. Дуслар кирәк, киләм дисәң зур карапка. Дуслар кирәк, дуссыз булмый бу дөньяда. Яшәп бер көндә, бу дөньяда. Яшәп бер көндә. Мәңгелеккә дус, һәр вакыт изге кулыңны син сус. Һәр вакыт изге кулыңны син сус. Янган йөрәкне утын басырга, күңел түренә дускаем синус. Күңел түренә дускаем синус. Дуслар кирәк, киләм дисәң зур карапка. Дуслар кирәк, дуссыз булмый бу дөньяда. Яшәп бер көндә, бу дөньяда. Яшәп бер көндә.
yazgan jırlar il kuginde şeşkeler otta yaratta mı yaratmay mı dostlar bulsa barsa yaratta dostlar bulsa barsa yaratta dostlar kerek kiylem diysen zor korupka dol üstünde dostlar kerek dostsuz bulmay bu dünyada yaşap bir günde bu dünyada yaşap bir günde